Дуслар, кемнәрдер ял иткәндә, кайберәүләргә эшләргә туры килә. Коллегам Ильяс Газизовны без 2 атнага лаеклы ялга җибәрдек. Ул рәхәтләнеп кызынып, су куйган арада мин Айсыл Лерон сезне топ клип хит-парадының бөтен яңалыклары белән дә таныштырырга сүз бирәм. Яңалыклар буа барлык. Менә мәсәлән, беренчесе. Бүгенге хит-парадның аутсайдеры Раяз Фасыйхов. Сез, сез. Сез нигә тавыш бирмичә калдыгыз? Менә хәзер Раяз белән саубулашырга туры килә инде. Син булмасаң, көтмәс идем очрашуны, кавышуны. Минем өчен син бердән-бер. Хәзер яхшы яңалык. DJ Радик һәм Рөстәмнән ире яңа клип. Аларның тавышын күбрәк ачып җиренә төшерелгән видеосы башка клиплар белән ярышка чыга. Шунысы кызык, бу җырга сүзләрне топ клипта катнашучы икенче бер җырчы Сылу язган. Кийин Рөстәм иҗат иткән. Сезон айынан клип әзер булуга җырчы егетләр кызыклы гына бәйгедә үткәргән. Конкурсның шарты мондый булган. Егетләрнең яңа видеосын социаль челтәргә элеп максималь репостлар җыю. Җиңүче инде билгеле. Ул Казан кызы Эльмира Бәйрәмова. Бүләк Радик һәм Рөстәм белән ресторанда сыйлану. Эльмира, мин хәтта көнләшеп куйдым. Ярый, озын сүзнең кыскасы, яңа клипны карыйбыз һәм 13:20 номерына тавышлар юллыйбыз. Тавышың күбрәк ачып күрәти, ондан минем җырым сиңа бүләк. Мин сиңа яхшы кәефтәлим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Әгәрдә кыенлык сиңа бирсә, уйламаганда язмышың синнән көлсә, тавышыңны син ишетерсең йөрәктән, йөрәгемне җылытыр минем җылы сүзләр. Тавышың күбрәк ачып яхшы кәефтәлим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышың күбрәк ачып күрәти, ондан минем җырым, син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Минем җырым сиңа язмышың гөләп пак кәгазь бите, каләм төсләрен сайларга син ирекле. Әйтелгән әле явыз сүз әйткәннәрең, елмаеп яшә әле. Сиңа яхшы кәефтәлим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышың күбрәк ачып күрәти, ондан минем җырым, син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Тавышың күбрәк ачып күрәти, ондан минем җырым,
Мен сиңа яхшы кәефтәлим, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышың күрәк ашып куй радиодан минем жүрәм, ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Бу җәйдә яңа клиплар саны буенча рекордны мөгаен Таһир Асылгәрәй куяр. Җырчы чит илләр турында хыялларны читкәрәк куеп, җиңсезганып эшкә тотынган. Беренче нәтиҗәләре дә бар. Узган атнада көтәмәле җырына клипны төшереп бетергән инде. Хәзер икенчесенә тотынган. Кем әйтмешли, камераның тасмасы гына җитсен. Һәм җырлар әлбәттә. Синең күзләреңә карап, иң назлы сүзләремне әйтәм. Бергә йөрәгебез тибеп, бергә юлларыбыз китә. Бергә булсак кына без бәхетле, син минем янымда бул. Күзгә күз карашып үтә мизгел, ышкынмас куллардан кул. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Синең күзләреңә карап, иң назлы сүзләремне әйтәм. Бергә йөрәгебез тибеп, бергә юлларыбыз китә. Бергә булсак кына без бәхетле, син минем янымда бул. Күзгә күз карашып үтә мизгел, ышкынмас куллардан кул. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил
gelsin yanıma. Oynan otunda seni kurarman. Unutursun koşağımda. Ertenge ötlemin öbermen. Быйылгы җәй башында бик күпләр салкын тиеп авыр булды. Сәер җәйнең бу галәмәтеннән җырчы Алина Даутова да кутыла алмаган. Шактый гына авырганнан соң ниһаять аякка баскан Алина без. Эх, Алина, син бит кыш көне төшелгән кибында килмичә йөреп тә авырмаган идең. Күз тидергәннәрдер ахыры. Моннан соң җәмәгать Алинага караганда субханалла күз тимәсен дип әйтеп куярга онытмагыз. Игътибар, башлыйбыз. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелеме тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Сагышым белдеңме, яйкүрми йөрдеңме, әрнесен уянсын, саргайсын дидеңме. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Ишетте бызлы җил, җанымы да күзиңде, язда үкенеп кенә оныттың син мине. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелеме тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Безнең хит-парадта иң якын кешем җыры белән катнашучы Ансудан яңа җырлар көтеп калабыз. Ә ул үзе көттермәскә вәгъдә итә. Бу җәйгә ул гомумән үз алдына берничә максат куйган. Әйтеп узганча, аның берсе яңа җырлар яздыру булса, икенчедән гитарда уйнарга өйрәнү, өченчедән скейтта йөрүне үзләштерү. Диңгездә ял итүне исә Ансу кышкы сезонга калдырачак. Ә без бүгенге эшне иртәгә калдырмыйча, Ансу өчен тавышларны кызганмыйк.
yazmış ille alıp kelgen ahırı göresin. Her gün sayın seni kille benim kille bikte göresin. En yakın kışım sen bir tuz işim, en tatlı düşüm balajımışım, altın gümüşüm, yürek dibişim, yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı жылы құяшым сен, көңілдегі язғы солышым сен. Әгер мен шулай жандай көріп үзліп сүймесең, атмас едім гүллер кебек матурғайым менің демесең. Көңілім болса яныма келсең, яғымым десең, irkelip sevsen, hem nazap öpsen, en yakın etsen. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı жылы құяшым сен, көңілдегі язғы солышым сен. Сендік мені еркем сүйдің, теңдер көріп ғырур аққошқа. Сен мені бөлек еткен үшін рахмет айтам язбышқа. Сен меңа керек, мен сеңа керек, бізде бір тілек, ялқынлы жүрек, сүйі бар демек, ол ең зор бөлек. Yürektағы яқты йылдызым сен, yürektегі татлы хыялым сен, жанымдағы жылы құяшым сен, көңілдегі язғы солышым сен. Hey, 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 Sen koyuşum, yürekteki tatlı hayalım. Рамина һәм Разилә Батыровлар хәзер дипломлы белгечләр. Барлык имтиханнар, диплом яклаулар артта калган димәк. Котлыйбыз сезне, кызлар. Үземнән беләм, кулга диплом алгач җилкәдән әллә нинди таулар ишелеп төшкән кебек була. Күңелләрне шиксез шатлык хисе биләп ала. Игезәк кызларыбыз да хәзер әнә шул халәттә булса кирәк. Шатлыклары белән уртаклашырга дип, алар туган якларына кайтып баралар.
Баскычлар буенча күтәрелүбезне дәвам итик һәм хит парадының 5леген ачып җибәрәбез. Бу көннәрдә җырчы Сулу көне төне студияда эшли. Бик тиздән аның яңа җыры чыгачак. Татар сарысыгына түгел, хәтта рус җырчылары хыялланырдай, менә дигән җыр язырдым. Кыскасы, бомба дип уртаклашты Сулу. Үзе авырупыча, үзе татарча җырны минем дә инде ишетәсем килә. Әлегә Сулу башкаруында караңгыдан сакла җырына тавышлар бирәбез. ВКонтакте, ТМТV сайты һәм СМС-та. Иркәлектән йолдызлары, синең битеңнән үбәләр, синең җаның шундый матур, яши күкканда күбәләк, аның төсе яшел кызыл, аның муенда тактай юк, тагын аз генә карасам, ышыклар китермен күк караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне, мин яратам синең иркен көлүеңне. Һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллы-гөлле чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр, аларның арасында бит бер гүзәл чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне, мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне, мин яратам синең иркен Клип парадының узган чыгарылышында біз Ринат Галифановның Татарстан турында җыр язуы хакында әйтеп узган идек инде. Шулай итеп Татарстаным дип исемләгән патриотик рухтагы җыр әзер дә булган. Гимн кебек яңгырашы бу җырны Ринат үзе генә түгел, Рөстәм Асаев белән башкара. Шунысы кызык, эшләре тыгыз булу сәбәпле җырчылар очраша да алмаган. Һәр кайсы үз партиясын студиягә аерым килеп яздырган. Аларның уртак иҗат җимешен сез радиолардан инде ишетә дә аласыз. Мәхәббәтне минем күздән, минем сүздән син эзләмә, син эзләмә. Безнең белән шахмат уйный.
Vakıflaşa bayılıp şatlık kaygı dünyada Fani dünyada Bizler şunda Degeribiz hem koynibız Kimdir iske yuvarıga Kimdir osqa Sen izleme Mahabbatni Sen tavarsın Biktirırsan Minim jırda Barda Vakıflaşa Sen min kelgen biz bu dünyada Fani dünyada Barda Vakıflaşa Bayılıp şatlık kaygı dünyada Fani dünyada Barda Vakıflaşa Sen min kelgen biz bu dünyada Fani dünyada Barda Vakıflaşa Bayılıp şatlık kaygı dünyada Fani dünyada Top klip hitparadining bu atnadagi lideri kim? Mana biz Bekizdan bilirmiz, aliga 5-chi o'rin. Laysan Gimayeva bu joyga planni o'tagan, hatto ortig'i bilan deb aytilgan. Shirchi 4 chilak jirjilagi yig'an. Jibqina qolmagan belgili banka qaynatmasini yasab qo'ygan. Hozir o'z planini o'tib bo'ladi. Snikda turmush o'tashi ham yaratgan qizlarni yo'l ishtirok. O'sha minutlarda ularning oilasi Gretsiya quyoshi ostida. Gülünde uz şeşegi bar Tabiat şuna ko'nikkan Bizda bir tabiat balasi Tabiat guli erkan Sotilganlar bular diye So'qmasin boshqalarida Ming yafroq sen sheshak bo'lib Tebranib boshqalarida Sotilganlar bular diye So'qmasin boshqalarida Ming yafroq sen sheshak bo'lib Tebranib boshqalarida Şuna kübürkem Bizde bir tanrılarından Bu jirge indi girkem Var kelgenler bular diye Sığmazın başkalarda Mil yafrak sen şeşek bulur Tebranib boqshalarda Var kelgenler bular diye Sığmazın başkalarda Mil yafrak sen şeşek bulur Tebranib boqshalarda
жырның да үз күйі бар. Жыр белән тормыш күркәм, тормышыбыз күркәм булсын, барлап җырлык без иркәм. Бар килгәннәр булар дие, сыклансын башкалары да. Мир яфрак, син чәчәк булып, киләлик бакчалары да. Бар килгәннәр булар дие, сыклансын башкалары да. Мир яфрак, син чәчәк булып, киләлик бакчалары да. Мир яфрак, син чәчәк булып, киләлик бакчалары да. Мир яфрак, Мин чәчәк булып, киләлик бакчалары да. Бу атнада сез җырчы Гүзәлия өчен аеруча актив рәвештә тавыш бирдегез. Бу аңлашыла да. Авыл көйләре җыры күпләрнең күңеленә хуш килде. Ә Гүзәлияның үзенә килгәндә, ул бу арада ремонт эшләренә чумган. Миндәге юыну бүлмәсен яңартып җибәрергә булган икән. Тик ремонт шундый нәрсә ул Гүзәлия. Бер генә бүлмәне ясыйм дип башлыйсың, бөтен өеңә ясамыйча туктамыйсың. Шуңа планлаштырган ялыңны кичектерергә туры килмәгәй. Ә Гүзәлия клибының хит-парадтагы номеры 033. Бу саннарны 1320 номерына топ клип сүзеннән соң бушлара калдырып җибәрергә онытмагыз. Үзәкенездер буйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымың авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Гармунымың әтекәй җыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, ишетсә тагын яшен түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Үзәкенездер буйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымың авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм,
Nihayet Absolut liderning kim ekanligini ochiqlar vaqti жетті. Hit-paradda qatnashuvchi eng yosh boshqaruvchi Liya Shamsiyanning ijodiy turmushi gullab boradi. Hozir endi ul ikkinchi bir jirna klip tushira boshlagan. Alayg'ina tugul. Liya bu joyda shoulda konsert qilmoqchi. Boshqa ochiq havoda Modna studiyasi anga yordamga kelirga so'z bergan. Afarin Liya, sening aktivlikka hayron qoldirdik. Siz de dostlar tovush birde şulay uq aktiv bulurga tırışığız. Liyaның klibini шатсағыз, 13-20 номерына топ клип сөзінен сын бұшара қалдырып, 045 сонларын жерға ұнытмағыз. Еке TMTV каналының сайты һәм ВКонтактыдағы рәсми түркімінде тауыш берегіз. Kışım yumuşak kullar minim eniyimde Şul kullarda irkelenip üsken Rehmet eytem korap gözlerine Есігізге түшірем достар, топ клип парадында шыққан клиптар үшін сіз жауаплы. Яратқан жашыларыңыз үшін тауыш беруге ұнытмағыз толығырақ мәғлүмәтні TMTV каналының ресми сайтында һәм ВКонтактыдағы түркіменнен іздеңіз.
Әмин сезнең белән сафлашам, киләсе очрашуларга кадәр.